Буада яшәүче Әлфәт Хусейнов иске суықсу һәм яңа суықсу авыллары халкының шәҗәрәсен төзи. Үтенеч буенча төзелгән беренче нәсел агачын төзү аның өчен хобби булса, соңрак тормыш мәгънәсенә әверелә. Бу эшне башкару өчен ул компьютерны үзләштерә. Хәзер иртәдән кичкә кадәр кызыклы һәм файдалы эш белән мәшгуль. Эзләнүләрнең нәтиҗәләре белән безнең хәбәрчебез дә танышты. Менә дигән балда остасы булган эш баласы өчен үрнәк әти. Әлфәткә сәламәтлеге буенча күп вакытын өйдә үткәрергә туры килә хәзер. Бер вакыт өченче буын абыйсы аңа шәҗәрә төзүдә ярдәм итүен сорый. Соңрак Әлфәт бу эшкә мөстәкыйль керешә. Хәзер тормыш иптәше эшкә, балалары укуга киткәч, ир көн сайын эш өстәле артына утыра. Мына кереп китәсең шул шәҗәрәгә. Үзенә күрә бер кызык санасың да инде. Аның ни икән булган, тигесенә икән булган дип теге туганнар. Авылда бөтен халыкка шалтыратып звон итеп, белешеп бетерә инде. Аларны да сарымалар, Аллага шөкер, булышып торалар. Кирәк булса шалтырап килә белгән тигелтенә кәләр инде. Ул үзенең нәсел шәҗәрәсендә төзегән. 1650 елларда яшәгән 8нче буын бабаларына кадәр барып җиткән. 8000дән артык туганнарын барлаган. Эзләү вакытында кызыклы фактларга да тап була. Мәсәлән, Октябрь революциясенә кадәр күп хатынлылык гадәти хәл, гаиләдә балалар бик күп була. Башта ясадым мин иске суксын. Ана иске суксы белән яңа суксы битен икесе бер. Алар теге кусылганнар, кавышканнар. Шулай иттереп аларны эзләп кереп киттем яңа суксыга. Шулай иттереп яңа суксына да куштым да. Ике суксы ясап отырып, каяда бер 14 мең шат килеп чыккандар. Әлфәт ярдәм сорап архивларга да мөрәҗәгать итә. Еш кына бик мөһим документ өчен зур суммада сарыф итәргә туры килә. Авыл халкы да аңа бу эштә зур ярдәм күрсәтә. Аның төп ярдәмчесе ветеринария техникумы студенты кызы Алинә. Әтисе тырышлыгы белән ул гаиләсенең нинди зур булуын белә. Когда он только начал заниматься этим делом, все началось. Аның бу эш белән шөгыльләнә башлавы бер кешедән башланды. Бүгенге көнгә инде 15 меңләп кешене барлады. Һәм бу 2 ел эчендә. Әтием белән бик горурланам. Әти һәм кыз бу күләмле хезмәтләрнең кайчан да булса китап булып басылачагы турында хыялланалар. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.